Здравствуйте! В эфире Тулпар ТВ и Илишевские новости. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Тулпар ТВ каналында Илеш телерадиокомпаниясы сезне сәламли. Агыйдел җәмгыятенең еллык отчет җыелышында директор Финат Халиуллин коллектив хезмәтенә бәя бирде, киләчәккә планнар билгеләде. Аның чыгышыннан күренүенчә, басучылык һәм терлекчелек тармакларында тотрыклы эшләнеп продукция җитештерү узган елдан артыграк. Хуҗалык ике тармакта эш алып бара, басучылык һәм терлекчелек тармаклары. Ике тармакта бер-берсенә бәйләнгән, шуңа күрә аларга тигез кара зарури. Басучылык тармагына килгәндә хуҗалыкта 5061 гектар сөренте җире бар. Узган ел 2388 гектар мәйданга бертөсле ашлык культуралары чәчелеп, бу мәйданнан барлыгы 2368 гектар җыеп алынды. Һәм гектар көче 21 гектар ярым тәшкил итте. 357 гектар мәйданда рап чәчкән иде. Нәтиҗәдә 4252 гектар рап сугып алды, 10 гектарнан 12 гектар тәшкил итте. Багаш культурасында 190 гектарда чәчтек, моның да уңышы мул булды. Айрым культураларга килгәндә 720 гектар мәйданда язгы бодай чәчкән иде. Барлыгы 18545 гектар бодай җыеп алды. Гектарыннан 25 гектар ярым уңыш тәшкил итте. 1085 гектарда арпа чәчте һәм 21817 гектар уңыш җыеп алынды. Һәм гектарыннан 20 гектардан артык арпа җыеп алынды. Бакча культурасы чәчкәнлек тоже мул уңыш бирде 220 гектарда. 140 гектар мәйданда налитте чәчелгән иде, уңышы 3709 гектар тәшкил итте. Гектарыннан 26 гектар ярым уңыш җыеп алынды. Күп еллык үләннәрдән һәм атлетлардан катнашлыгында 7602 тонна сенаж ямнарга салынды. Шулай ук 5628 тонна силос салынды. Хуҗалык эшчәннәренә җитәрлек күләмдә ашык бүленеп бирелде. Табигать шартларының ничек килүенә карамастан, игенчеләр тотрыклы эшләр кирәләр. Бу басучылыкта хезмәтне дөрес оештыру, агротехника таләпләрен үтәү нәтиҗәсе дип әйтер идем. Язгы чәчүгә һәм урып җыю эшләренә билгеле әзерлек белән керде. Тракторлар һәм авыл хуҗалыгы машиналары, комбайннар вакытында ремонтланды. Язгы кыр эшләрендә һәм урып җыю вакытында зур ватырулар булмады. Нәтиҗәдә язгы чәчүне һәм урып җыю эшләрен вакытында башкарып чыкты. Бу җәһәттән дым каплатуда Олег Иванов, Зәбир Латыйпов, Фәнзил Камалов, культивацияләүдә Фликс Халимов, Глюс Сиддиков, чәчүдә Рәсим Камалов, Заһид Гыйльманов, орлыкташуда шофер Дамир Шәйхмәтов, ашлыкны тезмәләргә салуда Роберт Нурисламов, Алмаз Талипов һәм башкалар вакыт белән исәпләшмичә тырыш хезмәт күрсәтә. Урып җыю чорында комбайнчылар Зәбир Гаязов 20710 центнер, Марат Суфьянов 17010 центнер ашлык суктырып алган. Басудан кайткан ашлык вакытында чистартылып, келәтләргә урнаштырылган. Бу җәһәттән склад мөдирләре Фәйрүзә Сөләйманованың, Рәсим Бакировның, Эшче Рамил Садыйковның хезмәте мактауга лаек. Барлык мөһим кампания чорында игенчеләрне тәмле ашлары белән сыйлаучы поварлар Ирина Насырдинова, Гөлсә Шафикова адресына да тик җылы сүзләр яңгырады. 2019 елда инде без 995 гектарда болай культура чәчәргә планируем. Шулай 664 гектар Саша сортлы арпа чәчәде. Шулай селекцион размножения булган лидар сортлы арпа чәчүне планлаштырабыз. Тагын да сулы культурасы рапс чәчәбез. Сенаж салу өчен безнең кормовой сулы 70-22 дигән культурасы алу бурычы тора. Шулай без планируем 300 гектарда Ошо культурасы чәчәргә безнең инде былтырдан чәчеп калган 850 гектар мәйданда кышкы бодайда арыш культуралары чәчелде. Булар инде ошо гына штаб чыгарлар дип уйлыйбыз инде. Техник культуралардан инде ярым сортлы рапс чәчәргә уйлыйбыз. Ошо юбилейна караганда яхшырак булды. Рапс культурасы инде 400 гектар мәйданда чәчәргә планлаштырабыз. Кумбагаш культурасын инде быел чәчмәскә дибрәк торабыз. Чөнки аның үзенең авыр яклары да бар инде, күбрәк парга калдыра кирәк, шуңа быелга чәчмәскә планируем. Семинарлар җитәрлек күләмдә әзерләнде. Безнең инде кукуруз семинары сатып аласы була, барысы да суперэлита, чыгышлары тикшерелеп торыла.
Быйыл инде тагы шул кормовой культураларның миктарын арттырып чәчәргә җыенабыз, чөнки мал азыгын җыйга кадәр җитәрлек итеп әзерләргә язгы көрәшләрендә уңышлы башкарып чыгу өчен безгә 250 тонна минерал ашлама, гербицидлар, протравительләр алуны планлаштырабыз. Бу эшләрне инде безгә тоже башкарып чыгу өчен 50-60 тонна ягулык майлау материаллары кирәк булачак инде. Табиғилык буенча күрсәткечләргә күз салсак, 2017 ел белән чагыштырганда шактый гына ала китеш күзәтелә. Биредә 1498 баш мөгезле ретерлек исәпләнә, шуларның 728 тоон сыйрыла. Малларга силоз патык белән бергә кушып, монокорм ясала. Шушы катнаш азык триплекс агрегатында рационга ярашлы буталып таратыла. Бу эшне инде безнең талип калмас, намус белән башкара. Bundan dış ulaklarında su, tuz üzülmeyi şu rəvişdə sütün sıfatı küpkə yaxşıra, həm küpçülüğü 4% boylıqqa yuqarı sıfat bilan tapşırılar. Җәмгыять буенча 19353 центнер сөт җитештерелеп, 16469 центнер реализацияләнгән. Сөт сатудан 27 миллион 881 сум табыш алынган. Бу машина белән сыер сау операторлары Василия Гыйльманованың, Галия Габделхакованың, Рита Шәйхетдинованың, Әлфинә Мөҗипованың, Гүзәлия Баязитованың, Гөлфинә Габдракипованың, Эльза Хабированың, Эльмира Кашапованың, Рәмилә Мөхәммәтованың, Алиса Хайретдинованың, Лилия Абдуллинаның, Тахир Галимовның тырыш хезмәте нәтиҗәсе. Узган чорда барлыгы 1731 центнер ит җитештерелеп, һәр малдан алынган тәүлек артым 685 грамм тәшкил итә. Хуҗалык буенча 531 баш бозау алынган. Бу җәһәттән терлекчеләр Ойрат Сәйдгәрәев, Рушан Шәрәфетдинов, Зәбирә Хәмирев, Шәйхетдиновлар зооветеринария таләпләрен төгәл үтәп, эшне күңел биреп башкарган. Узган чорда Янтуган фермасы Сүлте фермасына күчерелгән. Биредә сөт үткәргеч урнаштырылган, тирес тугы механизмнары, сыер сау агрегатлары алынган. Сүлте бригадасына 1 МТЗ 826 тракторы, ПС-7 арбасы кайтарылган. Җыелышта баш инженер Марат Әдәхәмов, баш зоотехник Рөстәм Акмалов фикер алышты. Муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин җыелышта катнашып, эшчәнлекләренә уңай бәя бирде һәм агроном Әнгам Габзаировка, терлекче Ойрат Сәйдгәрәевка, механизатор Алмаз Талиповка, муниципаль район хакимиятенең бозау караучы Зәбирә Шәйхетдиновага, саучы Гөлфинә Габдракиповага район авыл хуҗалыгы идарәсенең почет грамоталарын тапшырды. Бу көнне район мәдәният сарае хезмәткәрләре күркәм концерт программасы күрсәтте.
Мир җәмгыятенең еллык отчет җыелышы үтеп, анда хуҗалык җитәкчесе Раил Ганиев доклад белән чыгыш ясады. Ул икътисади финанс хәленә җентекле анализ ясап, нигезле чагыштыру аша үсеш резервларын барлады, кимчелекләрне тәнкыйтьләде, планнар кабул ителде. Хуҗалык 6094 гектар майдандагы чәчүлектән 73449 центнер уңыш җыеп алуга ирешкән. Бу 2017 елга караганда 5028 центнерга кимрәк. Гектар көче 19,2 центнер тәшкил иткән. Хуҗалык рәисе Раил Рәмил улы бу җәһәттән ирешелгән уңышлар белән бергә әлеге җитешсезлекләргә дә тукталып кыскача анализ ясады. Аның әйтүенчә, белгечләр һәм механизаторлар тарафыннан барлык агротехник чаралар дөрес үтәлсә, язгылыкта дым вакытында капланса, тирәнлек көйләнеп культивация эшләнсә, җир куенына чәчү орлыгы һәм ашлама тиешле норма белән кертелсә, һәр гектардан уңыш 25 центнердан да ким булмаска тиеш иде. Шуңа күрә быел да әлеге хаталарны җибәрмәс өчен хәзердән үк техниканы яхшылап ремонтлап, язгы кыр эшләрен вакытында башкарып чыгу бурыч итеп куелды җыелышта. Безнең бурыч 85701 центнер, тулаем җыем алырга гектар көче 21 центнердан да ким булырга тиеш түгел. Малчылыкта 16000 центнер сөт савып алырга оборотка 185 тонна кертергә кирәк. Яңа Туктау фирмасында фирма мөдире Закирова Залифа оештырган ясалма урыкландыру белән 108 баш тонна каплатылды, тагын 40 баш тонна каплатылачак. Безгә инде алдагы көндә малчылыкка ныграк игътибар биреп, аннан продукция алуны арттырырга, бүтән төр әйберләргә дә сакчыл карарга, кирәк-кирәкмәгән эш башкармаска, артык чыгымнар чыгармаска. Бүген хөкүмәтнең авыл хуҗалыгына карата бигрәк нәсел маллар алу форма төзелешенә яңа техника алу программалары бар. Безгә шуларны белешергә, өйрәнергә, файдалана алырга кирәк. Һәм хуҗалыкның бүгенге яшәеше үзебезнең хезмәткә, мөнәсәбәткә бәйле булганын аңласак кына яши алачакбыз. Иптәшләр, хөкүмәт тарафыннан төрле финанс ярдәмнәр булып тора. Ләкин моны хәзер күрсәткечләргә бәйләделәр. Басушылыкта 1 гектар көче 21 центнердан да ким булса, басушылык ягына бирелә торган субсидиялар бирелмәй. Малчылыкта баш санын 15% арттырырга, бер баш сыерга 4500 кг сөт җитештерергә һәм тәүлек артымы 600 граммнан да ким булмаска тиеш. Бозау алу безнең хуҗалыкта күп еллар аксады. Шуңа күрә оборотка тоналар аз керде. Безгә 100 сыердан 85 баш бозау алу бурыч итеп куела. Шушы күрсәткечләрне үти алсак, хөкүмәт тарафыннан да ярдәм булачак һәм экономикабыз яхшырачак. Иптәшләр, киләсе елдагы куелган бурычлар үти алмаслык түгел безнең хуҗалык өчен. Киләчәкне басучылыкта катлы агротехник срокларда тиешенчә ашламалар кертеп, барлык операцияларны җиренә җиткереп үтәп, мол уңыш алырга, нигез салырга кирәк икәнен барыбыз да аңлап башкарып чыксак иде. Урлашуга юл куймыйча, пландагы бурычларны тулысынча үтәп, бер-беребезне аңлап, югалтуларсыз бергәләп эшләргә. Барыбыз да карап торган шушы хуҗалыкны саклап калырга, аның экономикасын ныгытырга. Җыелышта терлекчелектә эшләүчеләрнең дә хезмәтенә анализ ясалды. Хуҗалык буенча һәр шартлы баш малга 45,3 центнер азык берәмлеге исәбеннән мал азыгы хәзерләнеп, печән 888, силос 4933, синаж 6117 тонна тәшкил иткән. Җәмгыять җитәкчелеге билгеләүенчә, аны дөрес тотынганда, продукция җитештерүне арттыра барып, кышлатуны уңышлы тамамларга мөмкинлек бар. Отчет чорына 12884 центнер сөт җитештерелеп, 12143 центнер сатылган. Кызганычка каршы малларның сакланышы мактанырлык түгел. Узган елда 210 баш мал үлеменә юл куелган. Нәтиҗәдә, көтү әйләнешенә җитәрлек күләмдә тоналар кертелми, савым сыерлары яңартылмый, продукция җитештерү кими бара. Бу җәһәттән Раил Рәмил улы терлекчелек тармагына игътибар җитмәвен ассызыклап, нәселле маллар үрчетүне, югары продуктлы терлек алу өчен ясалма орлыкландыру технологиясын, фермаларда кул эшен механикалаштыруны, мал ашату һәм асрау буенча перспектив алымнар куллануны, рентабельлекне арттыруны максат итеп куйды. Арытаба баш инженер Фәварис Гәрәев, баш агроном Рушан Нәсердинов, баш зоотехник Илдар Нургалиев докладны тулыландырып, үз тәнкыйть күзлегеннән чыгып, проблемаларны аңлатты. Эштәге кимчелекләр белән аларны бетерү юлларын, киләчәккә бурычларны барлады.
Иктисадчы Руслан Сәйтов 2019 елга производство финанс планы белән таныштырды. Карабаш авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Рафит Шәңгәрәев чыгыш ясап, биләмәне төзекләндерүдә күрсәткән ярдәмнәре өчен рәхмәтен җиткерде һәм арытабада үзара хезмәттәшлекнең ныклы булуын теләде. Отчет җыелышында муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин катнашып, район авыл хуҗалыгы тармагының узган елгы күрсәткечләренә тукталды һәм хуҗалык җитәкчелегенең басучылык һәм терлекчелек продуктлары җитештерүне арттыруда киләчәкне күзаллап производствоны күтәрүгә ныклы игътибар бирергә кирәклеген билгеләде. Кыскача итеп әйткәндә, положительный динамика тагын бер мәртәбә кабатлайым бар. Хуҗалыкның җирләре, эшче көчләре, маллары бүгенге көнне юк түгел. Тагын бер ел нык кына итеп шушы рәвештә темпны югалтмаенча гына барганда, ныклап аякка басып китергә мөмкинчелек бүгенге көнне хуҗалыкта бар. Фидакар хезмәт үрнәге күрсәтүчеләр җыелышта хөрмәт белән телгә алынып, премиялар, мактау грамоталарына лаек булдылар. Шулай ук бер төркем лаеклы ялга китүчеләр тәбрикләнеп, бүләкләр тапшырылды. Район Мая гәзитенең махсус хәбәрчесе Лира Гәрәева, Ринат Хазимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе. Все по 100. В цокольном этаже здания «Магнит» у дома открылся новый магазин. В большом ассортименте здесь имеется трикотаж, футболки, платья, рубашки, лосины, халаты, туники, колготки с начесом и носки, шапки детские и взрослые, а также детская одежда и необходимые товары для дома. Мы ждем вас каждый день с 9 до 19 часов без перерыва на обед и выходных по адресу улица Пушкина, 7/1, здание «Магнит» у дома, цокольный этаж. Магазин «Все по 100». Исәнмесез, хөрмәтле җыр-моңга гашыйк дусларыбыз. Барчагызны да ямьле яз аеның беренче көннәре белән тәбрикләп, сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруын башлыйбыз. Редакциябызга килгән котлау хатларына күчәбез. Иң беренче, иң изге теләкләребез олы юбилейен 90 яшен каршы алучы Галимә Тимерьян кызы Сәлимовага яңгырый. Илеш районы Иштирәк авылында 1928 елда Халимә һәм Тимерьян Шәриповлар кавышып, мәхәббәт җимешләре булып, бер кыз бала дөньяга килә. Аңа Галимә дип исем кушалар. Тату, матур гаиләдә берсеннән-берсе матур тагы ике сеңле, ике эне аваз сала. Тимерьян картәтәбез бик тырыш, бала җанлы кеше була. Халимә Еракаебыз да аш-суга оста, бик уңган була. Үз тырышлыклары белән өй бетереп чыгалар. Шулай матур гына яшәп ятканда 1941 елда фашист илбасарлары сугыш башлый. Кара кайгы Тимерьян һәм Халимә Еракайларыбызның ишеген дә какмый калмый. Халимә Еракаем итәк тутырып 5 бала белән кала. Олы кызы Галимәгә, әнкәебезгә 12 яшь булса, кеше энесе Закирҗанга 7 ай гына була. Әллә өзлегүдән, әллә язмыш сынавы Закирҗанга 1 яшь тулганчы җир куенына салалар. Бик авыр еллар була. Сугышка киткәндә Тимерьян картәтәем, ничек тә сыерны бетермә. Сыер исән булса, сез ашка үлмәссез дип әйтеп китә. Халимә Еракаем кул арасына кергән кызлары Галимә, Сәрмәдия, Рәбигаларга таяна. Көне буе колхозда эшләсә, төннәр буе кызлары белән бәйләм-бәйләп сатып, тамак туйдыралар. Бакча тутырып, төрле җиләк-җимеш утырталар. Бөтен өйдәге эш кызларга төшә. Аларга әни-әти назы күрергә насыйп булмый. Кеше энәләре Мәгъфүриянны карауда алар җилкәсенә төшә. Кайгы ялгыз гына йөрми диләр. Аяз көне яшен суккандай, бер көн хәбәрсез югалды дигән 3 почмаклы хат килеп төшә. Хәбәрсез генә югалган бит, бәлки исәндер дип, гомер буе әтиләрен көтеп яшиләр. Менә бүген шушы кичерешләрне, югалтуларны искә төшереп утырган
Әнкәйебез Галимә Тимерьян кызына язның 1-нче көнендә 90 яшь тула. 7 класс кына белем алган кыз бала колхозда бухгалтериядә эшли. Колхозның бер эшеннән дә калмыйлар. Көлтә бәйләү, төнге сменада амбарда ашлык чистартулар. Дөнья ничек кенә булмасын, яшьлек үзенекен итә. Әнкәйебез Үрмәт авылына дус кызы Мәскүдаларга кунакка килеп йөри. Чәчләрен тамамлап үргән шибәр кап-кара күзле кызга гашык булмый мөмкинме соң? Менә армиядан яңа гына кайткан, солдат шинелендә салмаган әткәйебез Сәлимов Мамалим Мөгаллим улын очрата. Алар 1951 елда тормыш корып җибәрәләр. Үрмәткә килгәч тә бик җиңел тормыш көтеп тормый әнкәйебезне. Үз көчләре белән үй салып чыгалар. Килен булып төшкәч тә башта колхозда бригадта, анан колхозчыларга эпи аш пешерә. Аны көянтә белән басудан басуга ташып, эшчеләрне ашата. Пенсияга чыкканчы соңгы елларда мәктәптә җыештыручы булып эшли. Әткәйебез белән әнкәйебез 6 балага гомер бирделәр. 60 ел бергә гомер кичерделәр. Бүгенге көндә 11 анагы, 16 аныкачлары бар. Әткәй безгә дөрес тәрбия биргәннәр, эшкә өйрәтеп үстерделәр. Без аларга мең рәхмәтлебез. Менә әткәйебезне югалтканга да 8 ел вакыт үтеп китте. Бик сагынабыз сине, әткәй. Туганыбыз Ильяс та гүр иясе инде. Әнкәйгә, безгә бу бик ачы кайгы югалту булды. Әнкәйебезгә сабырлык кына телибез. Әткәйебез ширләп киткәч, Норильск шәһәрендә яшәүче олы абыебыз Марат, җиңгәчәбез Зәбирә әткәйне тәрбияләргә дип авылга кайттылар. Аларга мең рәхмәтлебез. Алар әткәйебезгә зур хөрмәт күрсәттеләр. Әнкәйебез бүгенге көндә газета, журналлар, Маяк газетасы алдыра. Һәр бер санын укып бара. Безне дә яңалыклар белән таныштырып тора. Әнкәйебез аш-суга, бәйләмгә дә бик оста. Әле дә урманга, җиләк җыярга, төрле үләннәр җыярга йөри. Пешән әзерли башласак, бездән алда машинага менеп утыра. Мин дә барам, зыянын тимәс әле, бер рәт булса да чыгармын ди. Оныклары да аны бик хөрмәт итәләр. Аннан шөрләп тә торалар. Ул безнең прокурор бит диләр. Оныклары өйләнгәндә, кияүгә чыкканда, иң беренче Фатиханы аннан алалар. Бүгенге көндә әнкәйебез, абыебыз һәм җиңгәбез хөрмәтендә яши. Кайчан кайтсак, ишек ачык, якты йөз, өстәл тулы сый хөрмәт. Мең рәхмәт сезгә, туганнарым. Үзегездә бала хөрмәтләре күрергә язсын. Әнкәйебез бәхетле картлыкта гомер кичерүенә сөенеп бетә алмыйбыз. Алдагысы да, Алла бирсә, матур булсын иде. Без балалары, аныклары, әткәй белән нык горурланабыз. Әнкәй, сине 90 яшьлек юбилең белән котлыйбыз. Җан тынычлыгы белән калган гомереңне сәламәтлектә, балалар, аныклар ихтирамында, игътибарында яшәргә язса иде. Безгә кирәк, терәк булып яшә әле. Әнкәй дип әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Уйлама әле, картаям дип, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урының булсын гел түрдә. Иң изге теләкләр белән кызлары, уллары, киленнәре, кияүләре, аныклары һәм аныкачлары. Хөрмәтле Галимә Тимерьян кызы, без дә сезне олы юбилейгыз белән тәбриклибез. Сезгә сәламәтлекнең ныклысын, таң җилләренең җылысын, көннәрнең яктысын, гомернең бәхетлесен, дөньяның бар шатлык куанычларын телибез. Аяк-кулларыгыз сызлаусыз булсын, йөзегездән шат елмаю китмәсен. Бәйрәмегез мүбәрәк үтсен. Күрелә
Yaşlımı aman işi oladı. Üngür düşkeşi kartı kırılar. Gami bile valamiken kürüşü dağını. Min tavşaklı kıraviyip dağını. Unutkanımın eni üzüm savımı. Bazülenili şişme su kımağına. Şilleğinden sağır şaypalamı. Bazülenili şişme su kımağına. Şilleğinden sağır şaypalamı. Şilleğinden sağır Ekranlar yanına yakınıraq Yazile Fatih kızın çaqırabız. Kilesi izgi tilekler bilen suğarılgan kutlu hati sizge bağışlana. Yuğarı yerki oğlunda yaşayışı kaderli kişi biz. Turmuşubuzda yoqti yıldız bulup balqıp, bizning için bor jihanni yoqtirtuvchi izgi ko'ngilli. G'azizlardan g'aziz aniybiz Yazile Fatih kızı Minyazovani yemli yozlar bo'lak etgan 70 yoshlik yubiley bilan ixlos ko'ngildan qutlaymiz. Bizning aniybiz 1949 yılning 4 martında Yangi Oyu oğlunda Fatih bilan Sonya g'o'lasida tepşik qizlari bo'lib dunyoga keldi. 1956 yılda şuşu avulda 1 klassga o'qirga bora. 8 klass bilim algandan so'ng Og'idil kolxozында shitavod bo'lib ishlay boshlay. Ham 1968-69 yillarda Благовещенск училищесында бухгалтер һөнәренә укып кайтып, шул колхозда эшен дәвам итә. Сылу кыз булып үсеп җиткәч, Краснояр авылы егете Тәвүз Зиязетдин улы белән танышып, кавышалар. Һәм район үзәге югары яркәйдә яши башлыйлар. Безгә 2 балага, Фәвис белән Әнүзәгә тормыш бүләк итәләр. Икебезне дә җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап үстереп, олы тормыш юлына аякка бастырдылар. Әнибез югары яркәйгә килен булып төшү белән банк бүлекчәсенә бухгалтер булып, намус белән хезмәт итә. Арытаба хаклы ялга чыкканча, юл ремонт төзелеш идарәсендә кассир, бухгалтер булып эшли. Кайда гына эшләсә дә, кадерлебез үз эшен җиренә җиткереп, яратып, намус белән башкарды. Хөрмәт, ихтирам казанды. Әнибез белән әтибез 34 ел тату гомер кичерделәр. Кызганычка каршы, бүгенге әнибезнең юбилеенда әтибез генә арабызда юк. 2003 елда 62 яшендә әтибез безне мәңгелеккә ташлап китте. Урыны оҗмахта булсын. Бүген әнибез олы юбилеен балаларының, аныкларының кадер-хөрмәтендә каршылый. 4 мартта әнибезгә 70 яшь. Әмма безнең өчен ул һаман яп яшь. Аңа бары изге теләкләребезне җиткерәсебез килә. Әниебез, күз нурыбыз безнең. Сиңа дөньяның бар матурлыгын бүләк итәсе килә. Алда көннәрең тазалыкта, иминлектә, балаларың, оныкларың, оныкачларың белән бергә үтсен. Һәр вакыттагыча шат күңелле, киңәш бирүче, ярдәмчел әни һәм иң мөһиме сәламәт булып кал. Аллаһның мең рәхмәте яусын, сиңа безгә яшәү нуры биргәнең өчен.
озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуын телибез. Әниебез, кадерлебез безнең, син булганга җылы, рәхәт, якты безгә. Тагы да шулай озак еллар җылылык, матурлык, яктылык чәчеп яшә дә яшә әле. Һәр балаңның игелеген күреп, гел сөенеп кенә син яшә. Сиңа бәхет, шатлык теләгәндә, амин диеп торсын фәрештә. Һәрбер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Куанычлар гына алып килсен. 70 яшең олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Иң изге теләкләр белән балаларың Фәвиз, Әнүзә, киленең Чулпан, оныкларың Филүс, Алмаз, Азат, Регина, Лира, оныкайчың Ярослав. Хөрмәтле юбилярыбыз Язилә Фатих кызы, 70 яшьлек гомер тантанагыз котлы булсын. Барыр юлларыгыз әле озын булсын, бәхетле булсын. Шул юллардан сезгә тик ныклы сәламәтлек белән, балаларыгызның шатлыгына куанып, кадер хөрмәтенә төрнеп кенә, күңел күтәренкелеге белән генә гомер итәргә сын. Җыр бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган, җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны тим, ярар елмая сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны тим, ярар елмая сылама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, ади күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны тим, ярар елмая сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны тим, ярар елмая сылама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны тим, ярар елмая сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек
Хәзерге иң изге теләкләребез, иң матур җырларыбыз 60 яшьлек матур гомер бәйрәмен каршы алучы Флорид Назиф улы Латыповка яңгырый. Беренче тәбрикләү хаты сезнең гаиләгездән булыр. Кеше гомерен нигәдер еш кына ел фасыллары белән чагыштыралар. Яшьлек дәрте белән янып киеп, кышларны уздырып, 60 яшен тутырып йөргәндә, кинәт кенә өлкәнәю, гомер көзенә якынлашу кебек сүзләр белән күңелгә моңсу чал йөгертәләр. Әныклабрак уйлап карасаң, көз ул салкынын да, җылысын да, муллыгын да, матур төсләргә күмгән кабатланмас бер чор. Кеше дә яшәгән саен зирәгәя, тәҗрибә туплый. Ә менә бүген яраткан балаларының таянычы, тормыш иптәшенең кадерлесе, туганнарының хөрмәтле үрнәк билгесе, аныкларының яраткан карт әтисе булып, гомер көзенә аяк басучы, югары Ширкүл авылында туып, бүгенге көндә югары Ярки авылында яшәүче сөекле тормыш иптәшем, әтиебез, дәү әтиебез Латыпов Флорид Назиф улы гомер бәйрәмен 60 яшьлек юбилейын каршылый. Сөекле тормыш иптәшем, кадерле әтиебез, сине ихлас күңелдән юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, ак бәхетләр, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, шиксез. Синең кебек михербанлы, саф күңелле, зирәк кешеләр бик сирәктер. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа. Без инде тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырышабыз. Син, әти, безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, рух шишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Безгә, балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кылыч җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Син балаларыбызга да ягымлы дәү әти, карт әти. Өебез һәр вакыт ямьле, якты, ризыклы булсын. Балаларыңның, безнең, аныкларыңның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, кирәк булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәрдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр сиңа. Язмыш сиңа бары тик игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итсен. Бәхетең мул, саф, самими булсын. Гел елмаеп, безне сөендереп яшә. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Гомер юлың озын булсын, тыныч тормыш аны бизәсен. Яшәү дәврең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Якты көннең һәрбер иртәсе килсен иде көләч нур булып, сәламәтлек, шатлык юлдаш булсын, куанычлар торсын ургылып. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Гел яхшы теләкләр белән тормыш иптәшең Мөнзилә, балаларың Гөлшат, Альфред, Роберт, Гөлчәчәк, аныкларың Адель, Ислам, Амира, Тагир. Хөрмәтле Флорид Назиф улы, без дә шундый матур эчтәлекле җылы хат юлларына кушылып, сезнең матур гомер бәйрәмегез белән ихлас тәбрик итәбез. Киләчәк көннәрегез якты, өметле булсын. Гомерегезнең иң якты мизгелләре сезне әле алда көтеп торсын. Якыннарыгызның җир беләге сезнең бәйрәм кәефләрен тагын да күтәрер дигән ышанычта калабыз.
yakınların yaşevlerinin asıl meğanesi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bekitlerge kilerlettiresin Sigen yarın balaların Kireksin dostlar tuğanların her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bekitlerge kilerlettiresin Birge birge günler yemeli bir tabında aşılar bigrek temeli her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bekitlerge kilerlettiresin durmuşlarının ayaz kügen bekitlerge kilerlettiresin bekitlerge Флорид Назиф улы. Экраннар алдыннан ерак китмәгәнсездер. Киләсе кытлык хаты да сезгә атап язылган. Югары Ширкүл авылында туып үскән, хәзерге көндә югары Яркәйдә яшәүче Латыйпов Флорид Назиф улына 3 мартта 60 яшь тула. Аны шушы күркәм юбилее уңайыннан чын күңелдән тәбрик итәбез. Ул урта мәктәпне тәмамлагач, армия сафларында хезмәт итеп кайта. Шуннан соң район эчке эшләр бүлегендә гади шофер һөнәре буенча эш башлый. Читтән торып югары белем алуга ирешә. Аннан соң районның эчке эшләр бүлеге начальнигына кадәр күтәрелеп, пенсия яшенә җиткәнче бөтен гомерен шушы эшкә багышлый. Әлеге көндә күп функциялы үзәк начальнигы вазифасын башкара. Тормыш юлына килгәндә инде ул яшьли генә танышып йөргән Түбән Ширкүл авылы кызы Мөнзилә Тимерсалих кызы белән өйләнешеп, 37 ел инде кулга-кул тотынышып, гомер юлын бергә атлыйлар. 2 бала Гөлшат белән Робертны үстерделәр. Аларга югары белем алырга ярдәм итеп, зур тормыш юлына чыгардылар. Икесе дә хәзер гаиләле, балалар үстерәләр. Хәзер Флорид 4 оныгына дәүәти һәм картәтәй. Оныкларына куанып, аларны тәрбияләүдә ярдәмләшеп яшиләр. Тормыш сикәлтәләрсез генә бармый. Авырлыклар да булып ала. Шушы кыенлыкларын алар Мөнзилә белән бергә үткәреп, икесе бер бөтен булып, бер-берсен туландырып яшиләр алар. Без Флоридка киләчәк елларының исәнлектә, җан тынычлыгында узуын телибез. Дөньясында хәерле бәрәкәт, моллык, күңелендә яшьлек дәрманы булсын.
Яныңда һәр чак сине яраткан, хөрмәт иткән әниең, туганнарың, балаларың, оныкларың, якыннарың булсын. Йөзең шатлыктан, сөйнештән балкып торсын. Һәр чак шулай егәрле, мәрхәмәтле булып кал. Котлап сине юбилеең белән, якты кояш сипсен җылысын, синең өчен алып килсен һәр көн бәхетләрнең иң олысын. Күңел күгең һәр чак аяз булсын, читләп үтсен сагыш борчулар. Ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Иң изге теләкләр белән Дүртөйле районы Семилетка поселогында яшәүче апагыз Мөслимә, җизнәгез Габдулла һәм безнең балалар Динар белән Гөлшат, Илнар белән Альбина һәм аныклар. Хөрмәтле юбилярыбыз Фарид Назифулы, һәр яңа көн уңышларга таба дәрт, көч һәм куәт өстәп торсын. Барлык якын кешеләрегезне сөендереп, дөньяның бар матурлыгын күреп, сау-сәламәт булып, яшәүегезне теләп калабыз һәм музыкаль бүләгебезне тапшырабыз. Истәлекле гомер бәйрәмегез, юбилейгыз котлы булсын. Құдай бізіні сынаса да, язмышы бізіні қиынаса да, сағышыға жолы қоймабыз. Біз беті жерге яшар үшін, яшынларда яшнар үшін, жырлар үшін туғаныбыз. Яшар шақта яшап қалып, әр минуттан илһам алып, өмірлер беті біргінен. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының, қадірлерін білгінен. Яшар шақта яшап қалып, әр минуттан илһам алып, өмірлер беті біргінен. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының, қадірлерін білгінен. Язмышыларға қаршы барып, байгыларға башны салмайық, бирешмейші жиләргә. Шат йылмайып хәл белешик, шатлыгыны уртак бөлешик, иң бәхетле көннәрдә. Яшәр шакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, өмерләр бите бергенән. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының, қадірлерін білгінен. Аллаһқа шүкір қылып, изге дұғаларыны оқып, гүрләшіп яшигәле. Өткәннәргә қайтып булмас, узған ғөмір кире қайтмас, жырлашып яшигәле. Яшәр шақта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, өмерләр бите бергенән. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының, қадірлерін білгенән. Шақта яшап қалып, әр минуттан илһам алып, өмірлер бите бергенән. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының, қадірлерін білгенән. Яшәр шақта яшап қалып, әр минуттан илһам алып, өмірлер бите бергенән. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының, қадірлерін білгенән. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының, қадірлерін
Kaderlerinde Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез, әниебезгә, Раянова Гөлназ Фәрит кызына 50 яшь тула. Әни, без сине туган көнең, алтын юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Безнең кадерлебез, күз нурыбыз, 1969 елның 27 февралендә Илеш районының Нәҗәде авылында тугып 1988 елны Карабаш авылына килен булып төшә. 2 балага гомер бирә. 1994-2013 елларда район үзәк дәваханәсендә тырыш, намуслы хезмәтен сала. 2009 ел безнең гаиләбез өчен авыр ел булды. Яраткан тормыш иптәше әтиебез якты дөньяны ташлап китте. Тормыш дәвам итте. 2013 елны әниебез Дүртөйле шәһәренә Илдус абыйга тормышка чыгып, биредә яши һәм эшли башлады. Бүгенге көнгә кадәр әниебез Дүртөйле поликлиникасында медстатистик вазифасын башкара. Эшендә ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр ул. Сөекле, газиз әниебез, көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, Илдус абый белән бергә матур итеп яшәгез. Сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерләрдән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Ходай насыйп итеп, сиңа алдагы көннәреңдә дә сәламәтлек белән гомер итәргә, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен мең рәхмәт сиңа. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул. Иксез-чиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен. Сиңа юллыйбыз теләкләрнең изгеләрен. Әни бит ул инең яме, тормышта аллы терәк. Сәламәт бул, озак яша. Син бит әни, безгә терәк. Илдус абый белән яшәгез сез. Ничек матур парлап йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез. Без сагынып кайтып кергәндә. Иң изге теләкләр белән Ярчалы шәһәрендә яшәүче балаларың Илназ Зәлифә, оныгың Әмир. Хөрмәтле Гөлназ Фәрит кызы, алтын юбилейгыз мүбәрәк, истәләрегез түгәрәк булсын, матур алтынлар, тыныч күк йөзе, бетмәс-төкәнмәс шатлык куанычлар килер көннәрегезне бизәсен. Балаларыгыздан шулай һәр вакыт ягымлы, рәхмәт сүзләрен генә ишетеп, сау сәламәт, имин көннәрдә гомер кичергә язсын. Газиз кешеләрегезнең җыр бүләген кабул итеп алыгыз. Yüreğin bezini yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da üngere bildin külüp. Şeşteligin nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı için, enkeysin adın rağmen. Şeştelige nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı için, enkeysin adın rağmen. Yaşadın gene bezinin için, uylarını da gelip ala. Senin kebek merhametli olsa iyiydi her ana. Şeştenige nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı için, enkeysin adın rağmen. Әнкәләргезне искә төшереп утырыгыз. Бәлки кайткач шалтыратып торсыз, күчтәгә җибәрсәгез дә артык булмас.
bir vaqtda yanashadi yashasang edi shulay uzun ömür bersa edi ulga sina xudoy shashtanigi nasib asanda yo'g'ala bütün hasret barısı işin Erkeysina min rahmet Şeştenige nasip asanda Yuğala bütün hasret barısı işin Erkeysina min rahmet barısı işin Erkeysina min rahmet Шуның белән бүгенге тапшыруыбыз тамам. Таковы Илишевские новости на сегодня. Мы ненадолго прощаемся с вами. Всего вам доброго!